халқыбызға әйтер сүзләр күп алар. Былай бит инде. Бірден менә біз татар халқының вәкиле. Аның түрлі мөнәсәбәт бар да әйтсеннәр анда инде, ләкин безнең халкыбызның, татарның бай, узын тарихы бар. Ул нилә плюсы да, минусы да бардыр, ләкин ул бар, ул дөнья күләм. Һәм менә шушы халкыбыз дәүләтләр төзегән безнең. Анда төрле рухи ядкарлар язган, шәһәрләр төзегән. Менә шушының вәкиле икәнне, аннан тыш кыен чырлар. Инде без бәйсезлеккә, колониаль излүгә төшкәнбез. Үзебезнең дәүләт юк башкасы, ләкин ул вакытта да безнең халык төшеп калмаган. Монда аны бердән халыкның үҗәтлеге зур югалтулар бәрабәренә булса да. Ана икенчедән дин, ислам дине искиткеч зур роль уйнаган. Менә шушы. Һәм менә мин инде аның алдагы буыннарга үзенең мирасын, үзенең рухи байлыгын, телен тапшырган. Һәм менә мин шушы алга таба да дәвам итсен. Буыннар дәвамчанлыгы. Һәм монда башкаларга кызы белергә кирәк, башка халыкларга хөрмәт итәргә кирәк. Ләкин шуның белән үзеңнекен үзәктә. Мин менә хәзер шушынан карап торам. Ниләргә урыс мәктәбендә укыган бала син китап укымый бит ул. Һәр безнең менә шушы татар телендәге әйберләр күпме байлык ул үли капитал булып кала. Хәзер без шушыларны аңламыйбыз. Хәзер анда әйтәләр менә телне өйрәтсә, дежурный сөйләм телен белсә, шул аның белән генә булмый. Аның белән генә булмый. Безнең менә чын мәгънәсендә татарның милли мәгарифе булсын. Аннан инде хәзер аның үзенең кадрларын тиешле махсус әзерләү. Шул вакытта гына инде милләт үсә ала. Әгәр дә без менә шушыларны уйламыйча, бүгенге көн белән бүгенге көнгә генә канәгать булып, гафләт йокысында калабыз икән, безнең киләчәгебез юк. Мин уйлыйм инде халыкка менә шушы фикерне сеңдерергә, һәм инде акырынап халык уянып, 20нче йөз башында уянганнар бит аны, һәм инде зур уңышларга ирешкәннәр. Һәм менә безнең халык та инде мин уйлыйм, шушы гафләт йокысында уянып, үзенең кем нинди халыкның вәкиле икәнен аңлап, алдагы буыннарга инде үзенең кул рәвешендә түгел, үзенең башын иеп түгел, үзенең горур рәвештә киләчәккә керер дип ышанам.